Җырчы Раил Бигбаевны чакырыйк. Татар халык җыры "Сөйгәнем Язилә". Seni süye başladım, başkalarını taşladım. Sina kadar özüme din yakın yardı tapmadım. Seni süye başladım, başkalarını taşladım. Sina kadar özüme din yakın yardı tapmadım. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Zıba senin boyların, tepledir gel uyların. Sabır kılığın bilen, tümerini yalladın. Zıba senin boyların, tepledir gel uyların. Sabır kılığın bilen, tümerini yalladın. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Yüzünden gül balkıp tura kıyaş gibi nurlarım. Bilsem idi tümelinde hazır miler bulganın. Yüzünden gül balkıp tura kıyaş gibi nurlarım. Bilsem idi tümelinde hazır miler bulganın. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Benim Yazile, şeşekten matur gülde. Min süyen tük seni dağın süyüşüler yok şirde. Biz ne kadar gene tırışsaq da konkursda qatnaşkan barlıq avtorlarının isimlerini atay almıyız. Şöyle köpçilik avtorlarımızın ortak fikirlerin birge toplap, bir neçe söz aytуу urunlu bolar kebek. Mesela baytaq qanafatlarda bu konkurs ötkärүүnün edebiyat hem sanatımızın halkka yakın aytuda faydası zor bolacağına şanış bildireler. Konsertimizni devam etamiz. Jırly Naila Yaxina. Maşina spektakldan Бәхетем aşkışı Razil Valiyev sözlerine Luiza Batır Bulgari muzikası. Aşkına yüreğim yollarının yığışı.
Konsertimizni Alsu Hisamiyeva devam eder. Mileşlerim Müderris Şakirov sözlerine Züfer Hayretdinov muzikası. Татарстан телевидениесі үткәрәдергән бу конкурс белән торган сайын ныграк кызыксынуларына игътибар иттек. Килгән хатлар арасында 100дән артык җыр һәм 85 китап исеме атап күрсәтелү шул хакта сөйли торгандыр. Җырлар арасында узган елгы конкурста җиңеп чыккан Зөфәр Хайретдинов белән Наил Касыймовның Су буенда учак яна, Ризван Хакимов белән Рамил Шурагуловның Моңнар кайтсын авылга кебек һәм башка җырларның һаман да популяр булуы әйтелә.
Шулай ук кайсы елда басылып чыккан булуына карамастан, әдәби китапларыбыз да халкыбыз тарафыннан һаман яратылып укыла икән. Алар арасында Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр, Мәхмүд Хәсәновның Язгы аҗыган, Аяз Гыйләҗевнең Яра, Ринат Мөхәммәдиевнең Кинәри читлек кышы, Нурихан Фәттахның Сызгыра торган уклар, Мөхәммәд Мәһәдиевнең Бәхилләшү, Нәбирә Гыймәтдинованың Бүре каны кебек төрле елларда нәшр ителгән китаплары бар. Без барлык авторларга да киләчәктә дә иҗат уңышлары теләп калабыз. Конкурс концертан Фердинанд Салахов дәвам итә. Моңлы гармон. Devam ederiz. Соңгы елларда Татарстан телевидениесе бик матур программалар әзерли. Мәсәлән, бөтен дөнья татар конгрессы өчен әзерләнгән концерт, кайбер район үзешчәннәренең иҗат концертлары, уятмакчы булсаң халык күңелләрен, конкурсларын карагач, үзеңне дәвалау сеансларында булган кебек хис итәсең. Балык вистәсеннән Мәгъзүмә Мустафина. Кешенең иң нечкә хисләренә тәэсир итә торган сәнгать әсәрләре белән таныштырып, җырчыларның башкару осталыгын арттыруда әлеге конкурсның әһәмияте әйтеп бетергесез зур. Әлмәт районы Тайсуган авылыннан Нәзирә Сафина. Азнакай районы Сарлы авылыннан 70 яшьлек Вагиз абый Әминов хатында да кызыклы гына юллар бар. Ул гомумән телевизион тапшыруларда катнашучы кайбер артистларның киемнәре һәм үз-үзләрен тотышлары турында тәнкыйть сүзләре әйтә дә, хатын булай дәвам итә.
Мин артистны да, кейне дә монсы әйбәт, монсы начар дип айырмас идем. Әгәр бу кий начар дисәләр, үзең ки чыгарып кара. Әгәр артист начар дисәләр, сәхнәгә менеп, үзең җырлап кара дияр идем. Иҗат кешеләре хезмәтенә шулай югары фикердә булуыгыз өчен рәхмәт, Вагыйз абый. Минзәле районы Аю авылынан Зөһрә апа Ханькова безнең узган елгы конкурста да катнашкан иде. Аның быелгы хатында менә нинди юллар бар. Тапшыруларыгызны рәхәтләнеп карыйбыз. Бабагыз да яшь вакытында гармон уйнады, хәзер дә уйный. Шуңадыр сәхнәдә җырлаган артистларыбызга чәчәкләр биргән вакытта мин күңелемнән гармон уйнашыга чәчәкләр биреп утырам. Рәхмәт Зөһрә апа, бабагыз белән тигез яшәгез. Конкурсыбызны Башкортстаннан килгән кунагыбыз Гүзәл Арсланова дәвам итә. Кайда иркәм Салават Низаметдинов музыкасы, Фәридә Дусалинова сүзләре. Yanılarım uşağına, bir
Низаметдинов музыкасы «Тиле кәккүк». Yıllarыбыз ниндигне авыр булмасын, халкыбыз тормышын җырсыз күз алдына китерә алмыйм мин. Җыр агыла, моң түгелә, сагышлар чайкалып моң белән мөлдәрәмә күңелләрне пакландыра. Уятмакчы булсаң халык күңелләрен дигән конкурс оештырып, бик яхшы иткәнсез. Халык күңеленә бәхет, шатлык, матурлык иләшүдән бер кайчан да туктамагыз. Казаннан Нәкия Гыйльфанова. Сарман районы эш иле саклау авылынан конкурсны даими карап баручы Гүзәл Миңнуллина хатында да шундыйрак фикерләр. Шундый авыр заманда чыннан да безнең күңелләрне уята бу тапшырулар, йөрәкләрне җилкендерә, күңелләргә җылы өсти, бөтен кайгылар онытыла дип яза ул. Концертыбызны Әлмәттән халкыбыз арасында яратып җырлана торган җырлар авторы, композитор Зиннур Сафиуллин дәвам итә. Noil Kasimov сүзләренә һәр вакыт күңелемдә Şiti
исеменә туры килә торган. Кешеләр бөтен мәшәкатьләрен онытып, бөтен җаны белән ял итеп карый торган бу тапшыру өчен рәхмәт сезгә. Үзегезгә исәнлек, саулык, бетмәс-төкәнмәс энергия, бәхет, шатлыклар теләп, ихтирам белән Буа районы Яңа Тинчәле авылыннан Сафина Алиуллова. Лениногорск шәһәрендә рәтеп ябыштыручы булып эшләүче Наил Гыйләҗев хатындагы юлларда күп кенә авторларыбызның фикерләре белән уртак икән. Әгәр һәр җырчының һәм роман авторының иҗатларына тукталсам, моның өчен һәрберсенә берәр дәфтәрдә җитмәс иде дип яза ул. Татарстан телевидениесенең әдәбият сәнгать тапшырулары үткәрә торган бу конкурс халкыбызның онытылып бара торган җырларын кабат сәхнәгә күтәрә. Әдәбият сәнгать әһелләрен яңа әсәрләр язарга рухландыра. Моңа чаклы сәхнәдә күрелмәгән яшь башкаручыларга юл ача. Үзебезне үзебез мактавыбыз түгел, сезнең фикерләрегез бу. Рәхмәт, дуслар. Концертыбызны Светлана Сабирова дәвам итә. Илгизәр Фазули сүзләренә Сафван Хабиров музыкасы «Бәхет». Çiçekler
Фәрит Хатипов музыкасы «Сиңа тиң юк». Biz konkursta qatnaştan xat авторларының әдәбият һәм сәнгать белән кызыксынуы турында әйтә башлаган идек инде. Моңа өстәп тагын шуны искәртәсе килә, бу күпчелек авторларыбызның фикере уртак булу. Мәсәлән, Лаештан Газизҗанов, Казаннан Харисова, Мөхәммәд Галиев, Алексеевскидан Гыйльманов, Шаллыдан Камалетдиновлар гаиләсе, Башкортстанның Нефтекамский шәһәреннән Сәйфетдинова, Киров өлкәсеннән Хәсәновлар гаиләсе, Сабадан Бакирова, Юзеевлар, Балтачтан Абдуллин һәм башка бик күп иптәшләр хатларында быел җиңеп чыккан 4 җыр атаганнар. Тукай районы Биклән авылынан Рузалия Гәрәева, Таулар авылынан Габдуллиннар гаиләсе, Казаннан Лилия Хайбуллина, Балык Бистәсе районы Югары Тегермәнлек авылынан Галимовлар гаиләсе, Чистай районы Татар Сорсасы авылынан Факия Апаза Кирова, Камытамак районы Бәки авылынан 7нче класс укучысы Зөлфия Идрисова һәм тагын күп кенә авторларыбыз исемлеккә 5 җырны да керткәннәр. Ләкин аларның хатларында яки җырның урыннары туры килеп бетмәй. Я авторлары күрсәтелмәгән, яисә китап исеме күпчелек фикергә туры килмәй. Мондый авторларыбызның барысының да исемнәрен атау мөмкин түгел. Моның өчен үпкәләмәгез, конкурста актив катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Конкурсыбызны Болгар кызлар ансамбле дәвам итә. Беренче сөйгән ярым Сәлисә Гәрәева сүзләренә Эльмира Хайруллина музыкасы.
композиторларыбыз, шагыйрьләребез иҗат иткән әсәрләрне җырчылар халыкка җиткерә, күңелләрне уята. Һәрберсенең үз җыры, үзенә генә хас моңы бар. Рәхмәт аларга. Чаллыдан Фәхимә Зайнуллина. Саба районы Юлбат авылыннан укытучы Мәгъфия ханым Шәмсетдинова хатында мондый юллар бар. Бу конкурсны оештырып, бик кирәкле эш эшләгәнсез. Сезнең үрнәктә мәктәбебездә үзем дә безнең яраткан җырлар конкурсын оештырдым. Рәхмәт сезгә. Опера яки эстрада сәхнәсендәме? Теләсә гармонда уйнап, теләсә җырын җырлапмы, тамашачыларның күңел түрендә урын яулаган Айдар Файзрахманов. Оның концертның башында инсаф сезгә әйтеп китте. Безнең бу очрашуларыбызда, тапшыруларыбызда татар халықты җырларда яңгырый дип. Менә мин сезгә, мин балачакны бик яратып өлкәннәр җырлый торган бу халык җырын, кошлар кебек, хәзер шушы җырны тәкъдим итәм. Баулы районыннан Сирина Бәдриева да мондый конкурсларны авыл һәм район мәдәният йортларында үткәрү, яңа талантлар ачуга ярдәм итә дигән фикердә.
башлаган эшебезнең телевизор экраннарында гына калмыйча, авыл һәм мәктәп, мәдәният сарайларына күчүе безнең өчен бик күңелле әлбәттә. Юнус Булатов сүзләре һәм музыкасы үпкәләсәң әйдә, үпкәлә. Җырлый Хәмдүнә Тимергалиева. Тамашачылар, безнең яшь композиторыбыз Азат Хусаинның соңгы вакытта иҗат иткән яшьләр өчен язган җырын җырлап китәрбез. Тақия.
Biz konkursga kelgan xatlarda turli avtorlarning turli fikr yozuvlari турында әйткән идек инде. Шулай булуы гаҗәп тә түгел. Кайбер гаиләләрдә хәтта ир белән хатын да иң популяр әсәрләр буенча уртак фикергә килә алмыйлар икән. Менә мәсәлән Әлки районының Карга авылыннан ирле хатынлы Габдрахман Миндубаев белән Әклимә Әһлиуллиналар нәкъ шул хакта хәбәр иткәннәр. Сезнең тапшыруларны көтеп алабыз, кызыксынып карыйбыз. Һәркемнең үз дөньясы, үз фикере. Biz de konkurska iki türlü fikrimizni bir konvertçe yazıp salap җибәрәбез дип язганнар алар. Konkurska fikirlәрегез төрле булса да, тормышыгызда фикердәшләр булып яшәгез. Сезгә зур рәхмәт. Бу конкурсны оештырып, татар эстрадасын байыткан өчен, җыр сәнгатебезне күтәргән өчен рәхмәт Татарстан телевидениесына. Казаннан Фирания Сафина. Сәхнәдә җырчы һәм композитор Зафар Хайретдинов. Зафар Хайретдинов музыкасы, Нариман Камалов сүзләре нигә таңнар бик тиз ата икән?
Рәхмәт. Әлмәттән Маликовлар һәм Дәүләтшиннар гаиләсе берлектә язып җибәргән хатта мондый юллар бар. Халык күңелләрен уятмакчы булсаң, күпме көч, тапкырлык, сабырлык, олы җанлылык сарыф итәргә кирәк. Бу конкурслар татар халкының нинди бай хазинәсе бар икәнен ачты. Сәнгатькә бирелгән никадәр яшьләребез үсүен күрсәтте. Аннары хат авторлары шулай сәхнә осталары булып киткән байтак җырчыларыбызны атап, аларга рәхмәт хисләрен белдерәләр. Шираттагы җырчыны сәхнәгә чакырганчы, минем менә бу хатны укып китәсем килә. Әйткәнебезчә, артистларга да хатлар языла, шуңа күрә менә бусын укырга булдык. Мин Сафарова Эльвира балык бистәсендә яшим, 5нче класста укыйм. Асаф абый, сез миңа бик ошыйсыз. Бигрәк тә сары ялтыравыклы халатыгызны киеп чыккач, телевизордан күземне ала алмыйм. Йыртылгач булса да шул халатыгызны миңа почта аша җибәрегез әле. Мин дә сезнең кебек артист булырга җыенам. Зур сәлам белән халатны көтеп калучы Эльвира. Адресы күрсәтелгән. Сәхнәдә Асаф Вәлиев. Зиннур Сафиуллин музыкасы, Нур Әхмәдиев шигыре. Баянлы юл. Kayınlı yoldan gitti, şuklарын sipab öttü. Sağındım şul üzülü, seygenni bilmeyip gitti. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladı biz. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Hat yazar mı yazmaz miken, kaytır mı kaytmaz miken? Ol kaytmasa sandık açlı, tağlarım atmaz büten. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Hoş kayınlı yoldan gittim, şuhlarım sipar öttü. Sağındım şul üzülüp, seygenni bilmeyip gitti. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Kayın kaylar köngülümni her vakit anladınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Niye indim bu yolda, jibermey kalmadınız. Jibermey kalmadınız. Jibermey kalmadınız. Баянлы юл
Илгинор Сафиуллин музыкасы, Нур Ахмадиев сүзләре. Рахмат. Бу җырны инде кызларга багышлап башкарам. Җырның сүзләрен Фуат Садриев язган. Җырлагыз, кызлар! Hey! Мәхәббәт серле шишмә, мәңге шаулар суларым, суларымның ағышларын алып китә елларым. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Җирдә учак, күктә йолдыз, йөрәгемдә син генә. Мәхәббәт серле шишмә, мәңге сүрелмә. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Карагыз әле нинди матур кызлар биргә чыкты. Hey! Мәхәббәт серле шишмә, мәңге шаулар суларым, суларымның ағышларын алып китә елларым. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Биегез, җырлагыз, көлегез кызлар, күкләрдә балкып яна йолдызлар. Минем сине яндырыр чагым, йөрәгем тулы сөю чагы. Йөрәгем тулы сөю чагы. Йөрәгем тулы сөю чагы. Кызлар! Хөрмәтле тамашачылар, телевизор караучылар. Сездән килгән меңнәрчә хатларның кайсын ачсак та, без халкыбыз күңелен яулаган җырлар, сез яратып укый торган китаплар исемлеге белән очрашабыз. Сез шулай ук күңелегезгә хуш килгән башкаручыларны да алалап телгә аласыз. Хәзер сәхнәдә Салават Фатхетдинов.
Partiyası. Hayırlı dostlar, isenmisiz? Sizge indi özümüzün yaratkan hem popüler jırlarımızı işittirgenşi başta bir iki yana jırımızını kilesi yılı konkursuna takdim etesimiz kile birinci jırımızı edip sizge işittiresimiz kile Jeygi Kırao spektakli için yazılgan lirik jır jırının avtoru İlgiz Zakirov hem Emir Kamaliyevlar Jeygi Kırao spektaklinden habil jır deyip irtiler bu jır lakin indi biz hani halkı yakınırak bulsun, gadirek bulsun deyip ikişerek türlü atadık. Taşlap gitme. Yüzler külde hazır milasını Utta yana her bir telgesi Telgeslerde eşi kız yaşı Yine sağınıp yalayın ilesin Gitme yalnız gitmesin Biler zilekler digesin Taşlap gitme yalnız gitmesin İyileşkeyin sıra sabır bu Ayrılıklar bitte ağır Yalnız sarayılar sarılır Sınar kanat bilen bağlanır Biler zilekleri digesin Dostlar gitme yalnız gitmesin Biler zilekleri digesin Dostlar gitme yalnız gitmesin İyileşkeyin yurtta tükesin Geri kaytmaz tüken sevdesin İğlerime ürep kız yaşın Sığla sığla yalayın ilesin Biler zilekleri digesin Toslap gitme yalnız gitmesin Biler
Biler jilekler yigeşir Koşup gitme yalnız gitmeşir Koşup gitme yalnız İlgiz Zakirov, Şafaqat Salihov. Hürmet dostlar, hadi sizge tağında biri. Yağa jır, bu jırın hali dünyaga kilüğüne nibarı 10-15 gün vakit uzgan. Jırның hocası, popüler kompozitor hem jırşı, bik yakın hem ışanışlı dostlarımның birisi Firzer Murtazin yazıp bula gitti. Sözlerini yazgan bik yaşkene Kızıkay balık bisesi rayonundan Kugarçin avulu kızı, okuşu kız Zülfiye Mulla Ahmetova. Parlı baldaklar.
Татарның халык күңелләрен дигән конкурсны берсен дә калдырмый карап барам. Татарның ис китмәле эштәлекле, моңга бай булган җырлары бар икән. Җиренә җиткереп, оста башкаручы артистлары барлыгына да сокланып туя алмыйм. Бу кичәләрдә культура сарайларының халык белән шыгрым тулы булуын күреп, анда килгән тамашачыларга рәхмәтем зур. Кама Тамагы районы Олы Карыйлы авылыннан Равия апагыз Сафина. Сәхнәдә барлык очрашуларыбызда катнашып, сезнең рәхмәтләрегезгә лаек булган Илһам Мустафин җитәкчелегендәге Болгар группасы. Болгар группасының солистлары Нурахмәт Мөхәммәтҗан һәм Ришат Курамшин. Гали Ильясов музыкасы, Разил Вәлиев сүзләре Йолдызым минем.
Кәримовның Фирдәүс Әхлия сүзләренә язылган тагын бер җыры «Гафу итәрсең микән?» Yüreğime salkın karlar yağar, ağır başım tübeniyle. Dinlerime hatalarım için, hükümler dağda eyler. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanarıma girip aytan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanarıma girip aytan kabul edersin miken. Siz utkunlardan yılı bala, idemine sinin karasın, şitinden son kırmi tırlara, sin bitminim gözün karası. Benim yanlışlarına gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarına gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Yattı telde tamır jaya almay, diken güller şeşke atsa da, günlerimnin kıyaşı yok dinsiz, halkılanıp dağlar atsa da. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Benim yanlışlarıma gatı edersin miken, yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Yanlarıma girip aysan kabul edersin miken. Kabul edersin miken. Kaderli dostlar, tamamlaşçılar, uyatmakçı bulsan halk köngüllerin konkurs konsertinin birinci bölegi tamam. Teneffüs.
җырлар. Конкурс концертыбызның икенче бүлеген башлыйбыз. Бу бүлектә без бер ай дәвамында телевизор караучылардан килгән 4873 хатта исемнәр аталган 100дән артык җырның үзегезнең күңелгә иң якыннары белән очрашырсыз. Сәхнәдә Болгар кызлар ансамбле. Мин сине яратам, Инсаф Хабибуллин музыкасы, халык сүзләре. Халык җырларын һәм композиторларыбыз әсәрләрен бер туктаусыз пропагандалаучы Зөфәр Хәйретдинов күптән инде тамашачылар мәхәббәтен казанды. Зөфәрнең композитор буларак үзе иҗат иткән җырлары да сәхнәләрдә өзлексез яңгырый. Сәхнәдә җырчы һәм композитор Зөфәр Хәйретдинов. Зөфәр Хәйретдиновның Хәсән Туфан сүзләренә үзе иҗат иткән җыры «Туган җир алтын».
Сүзләре Фарса. Konkursimizni Svetlana Sabirova davom etadi. Nazim Nazirov so'zlarini Fail Abduraqov muzikasi Yanularim.
Краснокай нефть федерации начальника Хасхатина Факат Акламович Светлана Сабировна Хатлай. Рахимитегіз. Sizin aldığınızda bugün konkurslarda katnaşkan bizim medeniyet yurdu hizmetçisi Svetlana Sabirovna bizden çıkışı bilen çıktı. Bugün icad konkursunda Hindistan'ın bir yukarı başkısına binmese de onun icad yolu ele uzun bizi şanıp kalabız bu başkıslarının üstüne de basardık. Muğuşak gibi Svetlana sizge. Üstelik ise üstüne kadar sizinir radyo, magnetofon bilekleri. Rahmat sizga. Opera yoki estrada sahnasindami? Tilasa garmonda o'ynab, tilasa jirim jirlabmi, tomoshachilarning ko'ngil turida o'rin yovlagan Aydar Fayzrahmanov. Композитор Луиза Батыр-Булгари, Гарифжан Мөхәммәтшин сүзләре Аулагый. Bizning bu alda aytib o'tganimizcha bunday oddiy konsert tugul, konsert konkurs. Shunga ko'ra bunda bizning bo'lak sponsorlarimizning bo'laklari bor.
Tomoshachilarning muhabbatini yavlagan için Aydar Fayzarahmanov Altın Ay Fondu idarəsindən televizor bilan bo'laklana. Televizorlar chet eldan qaytarilgan. Zo'r rahmat. Qadrli do'stlar, konsertimizni davom etamiz. Xalqimizning yaratgan jirchisi Hamduna Temirg'aliyeva. Менә аулагыларыбызда кышлар булып очып, кияүгә барам әле Галигә. Кияүгә барам әле. Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр әле Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Шулай бит. Шулай бит. Кайнагыш караган сүгән ярын тартып алдым күңелемә яраган Галисеннәр әле Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Кайнагыш караган сүгән ярын кире бирдем җиргә ятып елаган Галисеннәр әле Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Менеп паракыйыкка күрсәгез сәлем әйтегез минем парамыйыкка Галисеннәр әле Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Төшеп килә кыйыктан сәлем алып килдегез минем парамыйыктан Галисеннәр әле Галигә барам әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галисеннәр матрятты калдырмас әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Юк, Галигә бармыйм әле. Әллә миңәме? Сиңа да түгел. Әйдә миңа ярый инде шунда. Торназаревка барам әле мин. Эй, рәхмәт яугыры үзеп сәвит баласы. Qadrli do'stlar, shulay uq Hamduna Temirg'aliyeva da Rafqat Karimovning Oltin Ay Xayriya fondi ismidan televizor bilan bo'laklana. Shu qog'oz bilan borib olirsiz. Qatnashing. Hörmətli tamaşaçılar, esingizə düşürəmiz. Sizdən konkursqa kelgan 4873 xatda 100dan artıq jir һәм 85 kitab ismi atalgan. Kitaplar arasında G'abdurahmon Absalomovning Oq Shashaklar, Mahmud Hasanovning Yozg'a Jag'an, Nurihan Fattahning Sizg'ira turgan o'qlar, Oyaz G'ilajevning Yara, Muhammad Mag'diyevning Baqillashu, Nabira G'iymadiddinovaning Bo'ri qoni kabi turli yillarda yozilganlari ham boshqa asarlar bor. Yürü turg'ach o'zlari da bilishmicha biyik yor chetine Og'idilga kelib chiqilgan. Yolg'a ustida qoralib zangarlanib qolin buz yotaydi ali. Bilasizmi Mirsaid deb bilagindən qısıb tuttu shunda Qidrachev. Og'idilkay turasında bizning boshqurtlarning g'ajab mungli jurlari bor bit. Tili demasingmi, shularning birarsin qishqirib jurlaysim kela menim. Bütün xalqıma Ural tau ariyag'inacha ishitilirlik etib. So'ng jurla Tatarlar da ilik-ilikdan var mun hasratlarin Og'idilga solib og'izgan.
Шулчак Гәрәй Кыдрашев быргы кычкыртырга җыенган быргычыдай күкрәген тутырып кирилеп бер сулады да көчле, калын тавыш белән җырлап җибәрде. Җырның кушымтасын Мирсәет тә күтәреп алды. Алар сүз берләшкән сыман парлап җырларга керешкәннәр иде. Ямле Агыйдел буйларыла бетерәдер хәсрәтле уйларны шул, бетерәдер хәсрәтле уйларны. Ихласлык биләп алган иде һәр икесен. Үз чиратында Мирсәет тә аңарга күңеле тулган чакларында үзенең ничек итеп бәрәңге бакчаларының ерак почмагына менеп карт тирәкләр шавына кушылып җырларга яратканлыгын сөйләде. Бераз җил дә исеп куйса, оркестрларың бер читтә торсын, үзләре көй биреп, үзләре күтәреп ала торган иде тирәкләр. Онытылып җырлыйсың бер рәхәтләнеп, ә тавышыңны һич кем ишетми, тирәкнең шундый хикмәте бар. Агыйделне боз каплаган дип куйды Гәрәй Кыдрашев уйланып торган җиреннән. Калын боз ята Агыйделкәйнең өстендә. Атна 10 көннән дигәндә ул бозлар шартлы, ярла башларлар. Агыйделкәй быздан арчылыр дип әңгәмәдәшенең фикрен эләктереп алды Мирсәет. Агыйдел арчылыр арчылуын, ә безнең күңелләр арчылырмы быздан? Күңелләребез дә арчылыр бәлки. Халкыбыз гына нишләр? Үзенең аңын еллар, гасырлар буе томалап торган боз катламын җилкәсеннән төшергә сәләтлеме безнең халык? Әнә ни борчый мине Гәрәй агай. Бу үзекне, кадерле дуслар, минем укуым юкка түгел. Хәтерегездәдер, үткән 1991 елда Ринат Мөхәммәдиевнең Кенәри Читлек кошы дигән китабына сез өстенлек биргән идегез. Бу конкурста да авторның Сират күпере дигән романы 1992 елда иң күп укылатырган китаплар исемен яулап алды. Ә бу үзек шул Сират күпере романынан бер үзек булды. Авторга уңышлар телибез һәм аны котлыйбыз. Ринат Мөхәммәдиевне сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Бу авторга кичкенә генә бүләк, Чистай сәгать заводы бүләк итә һәм диплом тапшырыла. Hürmetli yaktашlar, millettaşlar, edebiyat, sanat, jır, mın, süyüşçüler. Rahmet sizler. Elbette sirek vakittağına dolkunlanı kişirem min hazır. Lakin mine dolkunlanam. Çünkü iki şatlık, iki bik zor his bilimini hazırgı günde. Birincisi, mine şuşu romanның nigizinde turgan obraz yazmışı üçün şatlanu hem titrenip burçulu. Şuşu milletimizin bəxti üçün 29 yaşı jitkende indi ol zindanlarga kirip öz ömründe milletdaşları tarafından bulsun SSR degen zor bizning üçün kadirli bulgan ilinin propagandası tarafından bulsun anın kibik taptalgan, anın kibik kıynalgan, kaharlengen başka hiç kim bulmagandır. Sultan Galiyev Yaisa Sultan Galiyev degen söz üçün bir iki de uylap turmuşa şunduk çıkarıp kınatkanlar sutsuz. Mirsayit Sultan Galiyev ana şunday kişi. Lakin bugün Mirsayit Sultan Galiyev'nin hıyalları, Mirsayit Sultan Galiyev canın atıp yaşayan azatlık hissi bizning yangadan ko'ngillerimizga kirgan kunni şatlanmayda mümkün tugul. Hem ikinci şatlığım olda bulsa, mine yok kına jirden kütmegende halkını көтәрүнең, халыкны уятуның яңа формалары табыла. Менә бу уятмакчы булсаң, халык күңелләрен тапшыруын мин шундый көтелмәгәндә табылган зур яңалык дип саныйм. Һәм шуңа күрә дә шушы тапшыруның идеясын һәм аны бүгенге тормышка ашыруда көч керткән кешеләргә мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки бу безнең өчен генә бәйрәм түгел, ә чынлап та тамашачыларның, сабиларның жанын уята. Уянган жан ул һич вакытта да янудан туктамый. Рәхмәт сезгә, барыгызга да уңышлар, сәламәтлек телим. Рәхмәт.
Konsertimizni xalqimizning tanilgan jirchisi Venera G'aniyeva davom etadi. Oq Qoyin Zinur Safiullin muzikasi, Asfar Zayni so'zlari. Kontsert
konkursimizni Zühre Şerifullina davom etadi. Hozir boshqarilashaq ijr Gulshat Zaynasheva ham Shamil Temirbulatovning birgalab ijod etgan jiri Men bip qora qarg'ish. Qadrli do'stlar, endi konkursimizda eng populyar 5 jurlarni atav vaqti kelib jetdi kebek. 5-chi o'ringa chiqqan eng populyar jurlarning birisi Baxit tuni. Zinnur Safiullin muzikasi, Nur Ahmadiyev shi'ri, boshqaralar Asaf Aliyev ham Alsu Hisamiyeva.
Jırның авторлары Нур Ахмади һәм Зиннур Сафиуллин. Рәхим итегез. Нур Ахмадиевка Татарстан телевидениесеннән чистай сәгате тапшырыла һәм диплом. Muhterem туганнар, bu залда утыручылар һәм телевизор аша безне караучылар. Без сезнең һәрберегезгә бәхетле төн бүләк иттек, бергәләп. Асаф Валиевны һәм Алсу Хисаймиеваны Зеланд страховой компаниясе директоры Ахмед Жанов Мөхәммәд Жанович котлый. Безнең Асафны кем генә белми. Без аны барыбыз яратабыз. Әмма инде Алсу янда басып торганда ул тагында күркәм шигәр булып китте. Без аңа чын күңелдән, аларга чын күңелдән иҗади уңышлар телибез. Зеланд исеменнән бүләкләрне китереп бирделәр инде. Сибир татарларының Рафкат Каримовның Хәйрия фонды алтын ай, Алсу Хисаймиевны Япон видеомагнитофоны белән бүләкли. Шулай ук Сибир татарларының Рафкат Каримовның алтын ай Хәйрия фонды Нур Ахмадиевны Япон магнитофоны белән бүләкли. Нурави, рәхмәтләрегез миңа түгел, алтын ай фондына. Рәхмәт. Концерт конкурсыбызны Зөһрә Шәрифуллина дәвам итә. Балан Халисә Мәдәрисова сүзләренә халык көйе.
Әйткәнемчә, балан җыры талларым белән бер тигез тавыш җыеп 4нче урынга чыктылар. Зөһрәгә Татарстан телевидениесе исеменнән чистай сәгать заводлары, сәгать тапшырыла һәм Татарстан композиторлары берлеге бүләге. Шулай ук Зөһрәгә бу җырлар өчен Сибир татарларының Рафкат Кәримовның алтын ай фонды идарәсе исеменнән Зөһрә Шарифуллина япон видеомагнитофоны белән бүләкләнә. Алар исеменнән мин тапшырам. Кадерле дуслар, безнең конкурс шартларында каралганча сез 1992 елда халык арасында иң популяр 5 җыр исемен атарга, аларның авторларын күрсәтергә тиеш идегез. Жюри 4873 хаттагы баллар буенча 6 җырны җиңүче дип санарга булды. Чөнки 2 җырның баллары тигез иде. Гомумән фикергә туры килә торган тәртиптә язылган җыр исемнәре һәм авторлары да төгәл күрсәтелгән хатлар саны да 6. Башта әйткәнебезчә, 5 җыр исемендә язган, әмма урыннары белән гомуми фикердән бер кадәр аерыла торган яки авторларны күрсәтергә антып җибәргән хат ияләргә дә байтак. Конкурста катнашканнар өчен без аларга зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Конкурстагы барлык шартларны да төгәл үтәп хат язган авторларыбыз: Балык бистәсе районыннан Җәмилә Хәбибуллина, Казаннан Земфира Дәүлиева, Марсель Мөхәммәтшин, Фәридә Хисамова, Зәйдан Таһир Газиев, Чаллыдан Тәгъзимә Гыйзатуллина. Залда утырган җиңүчеләребезне хәзер сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Татарстан телевидениесе безнең җиңеп чыккан хат авторларын дип әйтик инде чистай сәгатьләре белән бүләкли, аларга уңышлар тели. Минемчә, тамашачыларга бик кызыклы булыр. Безнең җиңүчеләребезнең кайда эшләгәннәрен, кем икәннәрен белеп китү. Рәхмәт. Мин үзем Балык бистәсе район үзәк шифаханәсендә секретарь машинистка булып эшлим. Минем тарап үстергән әти-әнием Саба районының Улы Яза авылында яшиләр. Нурмиев Фатыйсга һәм Нурмиева Разия. Менә кадерле әти-әниемә мине карап үстергән өчен Мин әйтәсе килгән теләкләрне Зөһрә Шәрифуллина менә әле генә җырлап үткән Валан җырында инде җырлап узды. Мин дә шул теләкләргә кушылам. Һәм шулай ук тормыш иптәшемнең әнисе Балык бистәсе районының Күгәрчен авылында яшәүче Хәбибуллина Зәйтүнәгә якынлашып килүче туган көненә бу җырны үземнән сәлам итеп юллыйм. Мин хәзерге вакытта Чаллы шәһәрендә яшим. Балалар белән чәчәк үстерү буенча түгәрәк үткәрәм. Исемем, фамилиямны ишеттегез инде. Үзем Күскәй авылыннан, Тукай районыннан. Әтием, әнием исән, Гайнетдин Халимҗан һәм Гайнетдин Нәсимә. Бүген мин аларга үземнең кайнар сәламемне Салават Фатхетдинов җырлаган вакыттагы Кышкайларым дигән җыры аркылы аларга кайнар сәлам җибәрдем. Сезгә зур рәхмәт, уңышлар телибез. Конкурста Халисә Мөдәрисованың Балан дигән җыры белән бер тигез тавыш җыеп 4нче урынга чыккан Талларым җыры. Зинор Сафиуллин музыкасы, Роберт Ракипов шигыре. Kızlarım tatlı, güllerim
Венера Ганиеваны Язучылар Бірлігі дәресі рәйсі орынбасары Зиннур Мансуров құтлый. Сіз һәрбіріңізді яхшы біләсіз. Һәрбір сәнгать әсәріне шын баяны халық өзі бирә. Менә бүгінгі мәхәббәт залға җыелган шушы халық вәкилләре, нәкъ менә шушы безнең гадел хөкемдарыбызның вәкилләре. Бүгінгі җыр бәйгесендә бик күп безнең каләмдәшләребез, безнең иҗатташларыбыз, композиторлар, безнең җырчыларыбыз, шулай ук иҗатташларыбыз җиңү яуладылар. Әлбәттә, аларның һәрберсенә дә зур-зур бүләкләр тапшырып булыр иде. Без бүгенге бәйрәмдә безнең танылган җырчыбыз Венера Ганиеваны сайлап алдык, чөнки ул безнең язучыларыбызның бик яраткан җырчысы. Рөхсәт итегез, Татарстан Язучылар союзы идарәсе исеменнән безнең яраткан җырчыбызга безнең мәхәббәтебез билгесе итеп, шушындый тыйнак кына бүләкләребезне тапшырырга. Венера, сезнең җырларыгыз бүтән дөньяга яңгыраган чакта сез нәүмиз булып калмассыз. Менә безнең бүтән дөньяны тута торган радио алгыч, шушы радио алгыч белән үзегезнең җырлавыгызны ишеттерсез. Зиннур Сафиуллинга Чистай сәгать заводы сәгать белән бүлекле һәм диплом тапшырылды. Гафу итегез, китмей торыгыз. Кадерле дуслар, Сибир татарларының Рәфкать Каримовның Алтын ай хәйрия фонды идарәсе Венера Ганиеваны япон видеомагнитофоны белән бүләкли. Шулай ук, кадерле дуслар, шулай ук композитор Зиннур Сафиуллинны шул ук фонд япон телевизоры белән бүләкли. Сезгә зур рәхмәт, уңышлар телибез. Хәтерлисездер, тугандаш Башкортстан авторлары Резван Хакимов белән Рамил Шурагуловның «Моңнар кайтсын авылга» җыры узган ел Асаф Вәлиев башкаруында иң популяр җырлар исемлегенә кергән иде. Асаф Вәлиев бу авторларның тагын бер җырын безнең күңел түребезгә җиткерде. Әйтмә син авыр сүз. Икенче урында башкара Асаф Вәлиев. Әйтмәсин авырсыз, бик кыска, әй кыска гомердә. Син минем гомерлек юлдашым, син чәчкән йолдызым, сөйгән яр. Әйтмәсин авырсыз, әйтмәсин. Яшысы бар әлі. Әйтмәсин, авырсыз әйтмәсин. Йөрәк бик былайда яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың. Гөрләтеп яшысы бар әлі. Минутлар булса да, тап миңа шул вакыт җылысыз. Авырсыз әйтәсең килсә дә, әйтмәсин, сөеклем, әйтмә түз.
Şavlaqıb jırlıysan Gürletip yaşaysa baralı Yırtasın kişinde minasın Kızganma qaraşın jılısın Şul çapta seyilin artuğun Yüreğin bilensi kıyarsın Etmesin ağırsız etmesin Yürek bit bulayda yaralı Jırlarını şavlatıp jırlıysan Gürletip yaşası baralı Etmesin ağırsız etmesin Yürek bit bulayda yaralı Jırlarını şavlatıp jırlıysan Gürletip yaşası baralı Etmesin ağırsız etmesin Yürek bir dolaydan yaralı Tataristan televideniyesi isiminden Asaf Aliyevqa Şistay сағат тапшырыла һәм диплом берілі. Asaf Gitmeter. Кадерле дуслар, Рәфкать Кәримовның Алтын ай Хайрия фонды идарәсе Асаф Алиевка япон телевизор бүләк итә. Халқыбызның иман сафлыгы яңара баруын раслап, телевизор караучылар дөньядагы иң кадерле кешеләребезгә, әниләребезгә багышланган Әнкәйнең дугалары җырын 1992 елда иң популяр җыр дип санаганнар. Илгиз Закиров музыкасы, Роберт Миңнуллин шигыре Әнкәйнең дугалары. Башкара Салават Фәтхетдинов. Dualarının tüngelinden yuğalıganı Saklayımine, yaklayımine Enkeynin duaları Taşlama, enkey taşlama Mine izge tuğanından Taşlasan izge Yeni bəxtli bulamam Taşlama, erkək taşlama Mine izge tuğanlam Taşlasan izge tuğanlam Yeni bəxtli bulamam Samılı da şifalı da erkeğinin duaları
sizning dualarınız. Vabatlığından köyden ürengen dualarını Zikrer meni kukmi şaşmi bin sizge de olarını Taşlama yani kay taşlama mine izge duanından Taşlasan izge duandan Yine bəxtli bulamam Taşlama enkey taşlama Yine izgi duandan Taşlasan izgi duandan Yine bəxtli bulamam Taşlasan izgi Mini bəxtli bulamam Salavat Fatvettinov, Robert Mingullin, Ilgiz Zakirovni, Ilgiz Zakirov, Şafaqat Salihov. Balalar jırına konkursiya qalangan Jiyın fondi prezidenti professor Mirqasim G'usmanov qutlaydi. Qadrli qardoshlar, hurmatli qonaqlar. Tatar xalqının tarixi bik ağır. Mana şu 400-500 yıl izilü uçurunda Tatar halkı özünün imanın, tilin hem jırın saklamagan, sırın saklagan. Şunu ғасырлар арқылы uzdırıp bugünkü günlerge kadar gelip jitkirgen. Yaşasın jır, yaşasın jır tuduruşular, yaşasın jırını halkka jitkirişler. Kadir bizden alda turgan zor buruşlarının birisi o jır tuduruşular bilen jırlauşularını hem jır tınlauşularını birge koşu. Şuşu maksattan çıkıp biz bugün jırçılarga özümüzün simvolik bölekimizni verirge bulduk. Böleklerinin zorusu jır tuduruşularga alda bulacak. Çünkü Jiyın fondu Tatar tilin hem medeniyetini saklav, üstürü fondu şuşu günlerde radyo televizyon kampanyasıyla birge bir zor konkurs ilan etti. Balalar jırına. Hem başka jırlarga da konkurslar ilan etti, devam etirdi oylayım. Çünkü bugünkü bizning sponsorlarının hareketinden görüngençe jırını devam etirge tilevçiler bizning halk arasında şükür var iken. Kadirli dostlar, icadi hizmetteşliğiniz gelecekte de devam etsin, jır üstüne yana jır üstelsin, balalardan başlap ulularga kadar sizin jırığızını yaratıp jırlarlık olsun. Rahmet. Al mikrofon. Al mikrofon. Rahmet sizge. Qadrli dostlar, Rafqat Karimovning Oltin Ay xayriya fondi idorasi shag'ir Robert Mingullinni Toshiba video magnitofoni bilan bo'laklaydi. Shulay kompozitor Ilgiz Zakirovni Supra video magnitofoni bilan bo'laklaydi. Robert abi, menimcha sizning aytasi so'zingiz bor, rahim etasiz. Qadrli do'stlar, menim eng birinchi rahmatim sizga, qadrli anilar, berida o'tiruvchi anilar, bizni qarovchi anilar, ham shu fursatdan foydalanib men
Салаватның әнкәсе Тәклимә апага, Шәфағатның әнисе Биби Нур апага, Илгиз Закировның әнисе Гүлжамал апага, һәм үземнең кадерле әниемә Гүлҗәүһәр Кирам кызына үземнең рәхмәтләремне белдереп баш иясем килә. Сез бер легенда риваятны беләсездер мөгаен. Бер яшь егет патша кызына гашыйк булган. Ләкин патша кызы бу егеткә кияүгә чыкмый икән. Ул төрле йомышлар кушып караган, егет барсын да эшләгән, ә бер көнне кыз патша кызы егетне чакырып алган да кылыч тоттырган. Миңа әниеңнең башын китереп бирсәң, мин сиңа кияүгә чыгармын дигән. Җегет киткән һәм әнисенең башын тотып патша сараена килгән. Баскычтан менгәндә ул абынып егылган. Әнисенең башы төшеп киткән һәм телгә килгән. Улым, берәр җирең авыртмадымы дип сораган. Менә безнең әниләребез шундый. Мин үземнең җырларымны, шигырьләремне менә шушындый әниләргә багышлап һәм андый җегетләр булмасын дип язам. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге догаңнан. Ташласаң изге догаңнан, мин бәхетле була алмам. Зур рәхмәт, Роберт абый. Мин дә сезнең сүзгә кушылып, Роберт абыйның залда утыручы барлык тамашачыларга үземнең рәхмәтемне белдерәм һәм телеконкурста катнашкан тамашачыларга да рәхмәт белдерәм. Үзебезнең кадерле әниләребезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер теләп калам. Алар исеменнән дә, үзем исеменнән дә алар үзләренең изге дуасыннан ташламасыннар һәм сезгә дә Ходай изге дуа теләсен. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Илгиз Закиров, Роберт Миңнуллин. Сәлам әйтегез чыгышкайлар, җырның киен Әлфирә Бикмәтова шигыренә бик күп популяр җырларның авторы Фирзәр Мортазин иҗат иткән. Шунсы куанычлы. Бу популяр җырны тамашачыга җиткерүче дә иң популяр җырчы Салават Фатхетдинов.
yanıma. Firzer Murtazin. Salavat Tatlıtinovka Tataristan televizyonisi isminden Şiштay saat topşırıla. Hem diplom. Firzer Murtazinga Zeland страховой компаниясы бүләкли. Bu konkursta жеңіп шыққан әнкәйнің дұғалары жырын башқарушы Салават Фатқытдиновқа Сібір татарларының Алтынай Хайрия фонды идарасынан телевизор һәм видео магнитофон бүләк ителә. Firzer Kekmetов. Шулай ук, хәзер тамашачылар әйтергә аңкабыз, бу Кышкайларын безнең конкурста 3нче урынны яулап алды. Шулай ук, Рәфкать Кәримовның Алтын ай Хайрия фонды Фирзер Муртазинны япон видео магнитофоны белән бүләкли. Алтын ай Хайрия фонды басырызлар, рәхим тамашачыларыбыз күрсеннәр. Кадерле дуслар, Татарстан телевидениесенең әдәбият сәнгать тапшырулары үткәрә торган иң популяр җырларны һәм әдәби әсәрләрне ачыклаучы бүгенге конкурсыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз. Кадерле дуслар, кадерле телевизор караучылар, тамашачылар, милләттәшләр, зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.